Yeşil, sarı, kızıl senin bilen birge. Yağmurlu günüde, ayaz günlerde. Yeşil, sarı, kızıl menimşe dostlarım. Yeşil, sarı, kızıl yol güzelçilerim. Шундый авырта. Бик каты авырта. Нәрсәдә булса уйлап табарга кирәк. Таптым. Юк, булай булмай. Таптым. Ничек тә булса, кул-аякларны сакларга кирәк бит. Миңа бер нәрсә дә булмаячак. Ура! Мин кош кебек. Син, велосипедчылар өчен юл йөрү кагыйдәләрен белмисеңмени? Беләм. Менә бит. Мин бит рыцарь киемнәрен кигән идем. Ләкин алар велосипед йөртүчегә туры килми бит. Велосипедчы, бигрәк тә балалар, махсус киемнәр киергә тиешләр. Шлем башны җәрәхәтләрдән саклый. Тирсәк һәм тезләрне дә махсус чаралар ярдәмендә күгәрүләрдән һәм тырналулардан саклап була. Мондый киемнәрдә велосипедта курыкмыйча йөрергә мөмкин. Ләкин һәр вакыт игътибарлы булырга кирәк. Һәм велосипедчылар өчен кагыйдәләрен үтәргә тиешсең. Тагын кайда йөрү рөхсәт ителүен, кайда йөрергә ярамаганлыгын белергә кирәк. Нәрсә? Велосипедта бөтен җирдә йөрергә ярамыймыни? Юк, бары тик моның өчен махсус каралган урыннарда гына. Юлның машиналар үтеп йөри торган өлешенә чыгарга ярамый. Бу бик куркыныч. Ул махсус урыннар кайда? 7дән алып 14 яшькә кадәрге велосипедчыларга бары тик тротуарлар. Җәяүлеләр, велосипедчылар һәм велоҗәяүлеләр юллары буенча һәм шулай ук җәяүлеләр зонасы чикләрендә хәрәкәт итәргә мөмкин. Бу урында махсус зона, яисә велосипедчы юлының барлыгын ничек белергә? Юл билгеләрен өйрән. Җәяүлеләр юлы, велосипед юлы, яисә велосипедчылар өчен полоса. Катнаш хәрәкәтле велоҗәяүлеләр юлы. Бүленгән хәрәкәтле велоҗәяүлеләр юлы. Җәяүлеләр зонасы. Һәм исегездә калдырыгыз. Велосипедчыларга юлның үтеп йөрү өлешенә чыгу 14 яшьтән генә рөхсәт ителә. Каралы, син никадәр кагыйдәне буздың? Балаларны утыртып йөрттең. 1. Түтәлне таптадың. Автомобиль юлына ұшып шықтың. 3. Һәм юл транспорт һәлакәтенә эләгә яздым.
Велосипед бер урынлы. Ул пассажирлар ташу өчен каралмаган. Велосипед рулена 2 кул белән тотынырга кирәк. Чыгар алдыннан велосипедның техник торышын тикшерергә онытма. Тормозлар, сигнал гудогы, тәүлекнең караңгы вакытында яктырта торган яктылык кайтаргыч элементлар бармы? Ура! Мин хәзер велосипедчылар өчен юл йөрү кагыйдәләрен беләм. Исеңдә тот, һәр йөртүче үзе өчен җаваплы. Машина йөртүче булсын, велосипедче булсын. Юллардагы хаталардан белмәү һәм борчулардан Сакларга килербез сезне, без юл күзәтчеләре.